бізге де келмейсіңіз. Кем ол? Федоров каналар. Атыңызды бізге қанша болмайық дейдер. Бақса біз бай, Бай дегенне? мотор деген. От замана вапсаттан сақырып атталар. Халмығын. Хаумығыз бақсалаштар. Мигеле доллары ләғбәлерді біләмі? Сенің 2 түймелі телефонын кім ятынды? Сенікін кемәлі жоқ бетәлі. Мына 20 жыл бойына бақса өстірәбіз дегендер. Төкіні живот. Бақсасылар ұдақ дешей ол. Жыл хайын бірнеме ойлап сығарабыз дегендер. Балалар үшін ойын майдансығы төдінік, сәйірсе тұрған урын жаханық, шашлық бешере тұрған мейіз сығардық деп язған. Шашлық дегендер ме? Әйе. Қайдан ядалар? Қайдан бұғын қырмыз қалынан? Онда бет қырмыз қағыбақ дегерлі халық яшай. Әргелегінен барып келек. Тек кинолардан шашлық таптырып аптыратма. Шашлықтың өйденде хайым. Қилар мүздерін. Әйде хым олын? Әйде? Бүгін программала Бахадир кәбісті қойда үсә. Федоровка районы Батыр ауылынан әдірленген сюжет. Тұрмытқалылы бақсалар неңе матур. Хөвелей оңғандары тәжірибәһе. Иң матур бақса, алдыңғы тәжірибә, иң хекімлі қарасқы. Бай бақса конкурсының еңөсілерін сәлемлейбіз. Ауылның исми бит әле Батыр. Әниме менен танылган Федоровка районының бұл ауылы. Бұл ауыл бұрын-бұрындан үдінің ұста күрәшчілері менен дан тұтқан. Бүгін иһә ұста бақсасылары менен. Мәсәлән, Хәлисә һәм Мисхат Багаевтар. Олардың ойошы мыни? Ошу була шикелле. Әйдә барып булмаһа танышып сыгайык. Ана үзләрендә бит хатлар торалар. Ана, һаумыһыгыз. Ұста күрәшчеләрнең вайсы һәм бақсасылар баягы һез булагызмы? Һаумыһыгыз. Һезнең монда бақсаларыгыз бик күп бит. Бер яктала бақса, бында бақса, бер яктала бақса, кайнарына башлайык. Әйдәгез кызлар уңга китәйек. Шулай тайык. Егетләр бу якка. Әйдәгез. Калай кабинеттәге сезнең үсәнлекле. Картоф күмгәнегез. Нишләп күмдегезме? Сәбәбе нимә дип әйтә? Без мал тидәге менән уңга бер нисбәтендә мал тидәген һау менән шыйклатабыз да, кабинеттләрдә төбенә һибеп сыгабыз. Улар башлайбыз. Шуны башлаганнан бында пленка барырга киләләр. Тына алмай утыралар, үсеп китә алмай. Шуның өчен дә без бына күмдек. Улар яхшы итеп тына ала башланы. Һәм һәйбәт үсеп киттеләр. Икенче яктан тагыла, уларның хабактары нәзик булып, кабинетның башы сәкәне зур итеп үсә башлагас, ул җыгыла башлый. Булай күмгәс җыгылмай бит инде. Нык була инде. Унан һуң тагыла кояш бүтә яктан да төшә. Тигеп төшә. Шуңа кабинетлар һәйбәт үсеп китә инде. Астагы япрактарын каятагыз, нимә эшләйгезме? Ул юкка сыкмай. Без аларды еп алабыз да, кош-кортка, мал-тауарга ашатабыз. Шулай файдалы инде. Файда бит әммай. Файдага. Бу тапшыруда Гафуриның арбузларын күрәткәнлек. Һезнең кәбестеләр шулыгмак булып чыккан. Күпме тартау һәр бире? Зуррактары мәсәлән. Булай якынса 4-5 килограмм гына булалар дип уйлыйм инде, була ул. Була артык та була. Әле бит әле көндәр матур тора, тагы үсәһе бар. Касан айтып тутыра була кәбестеләрне шайтып. Аяк үсте. Кәбестә ул халкынга кырауга бирешмәй, уларды кар яуган тикем тотканда ла була. Шуга итеп көсүя инде. Шулай дип көсүя, һәм ныклы була. Улар бузылмай хаклаганда ла. Туклау өчен дә бик һәйбәт, яхшы. Бу һезнең кәбестеләр нинди тукымдан, нинди сорттан? Сорты тип буның сорты шул Батырдык инде ул. Батыр сорты. Батырмак. Сорт. Бахадир сорты дип әйтә. Әй. Мисат агай. Ана һезнең редиска кай еш сәселгән ул? Редиска түгел бит туган бал. Бул гаршис бал. Гаршис. Бunda буга тикелмәде, бара без харым-хагын җыеп алдык. Август урталарында һәм сәсте гаршитсы. Бул гаршитсының нимәсе өчен сәсәбе? Ул бердән су белән үстермәй, кый белән. Шуннан һуң икенчедән сәскә атха бик һәйбәт бал бирә. Бuna kurtlar kışlıkka üzerine zapas bal yiyip koyarlar. Күзгүндө олар ялансы. Ике ята файда тимак. Yerden atalar da su bilenlerini üstürmey. Михат агай, курай электерин мотор деп белеп койган агат. Motorluq süngüne түгел. Kış bunda kar kup yata. Hem butaqtары hınıp әрем була. Белеп койһаң, улар hınmay. Дыркы инсан айтык да. Кышка әзерлегәндә
былтырғы емеш берген хабақтарды кесіп ташлайды. Bunu нисек айырган? Мәсәлән, моны Олар мына күрәһе битендә емеш берген хабактар, улар карарак төстә, күрәнрәк төстә битендә, караңгырак төстә. Мына булары ак хил төстә. Шуның менән аерылып тора инде. Булар яшьтәре. Һеҙне бөтәһендә Яшьтәре килә һәйгә улар уңыш бирәсәк. Тегеләр күзгә корып юкка сага инде улар. һеҙ улар таптаман итеп эшен бетердегезме, әллә калдымы эше бетердегезме? Юк, әле без моны башлап матырабыз кышлык кадерләргә. Бuna төп эшләре кыш кадерләүдән оның япрактары куелып беткәс. Әле иртәрәк әлбәттә тырмалап су беләннәрне талартып куя инде. Ашлама моны күздән тирес кертеп, шуларды ер менән бутап тырмана, ире көрәк менән кадып куйһаң, бигрәк һәйбәт була. Бuna булар дымлы урында торалар, бunda кар күп ята, шунлыктан елда һәйбәт уңыш бирә. Сортын белмәйсезме инде? Сорты Батырский. Опять батырский. Шулай таныштардан, тугандардан, күршеләрдән алган сорттар инде. Улай булса әйтегез, бу батырский алмагастар ничек түбән эшләгән матур итеп түгәрәк итеп куйгансыз. Әллә кайдан килеп ынлы аша итеп йөрү бит, осос тәлкә. Анлы килмәгән инде бunda. Бunda безнең кулдар кергән. Шул. Кулдар эше бул. Моны инде тирес кертәбез дә, сертмә кертәбез дә, шул сертмә кадабыз. Диаметры алманың олны менән тап килергә тиеш. Бuna бул Корона һәман. һеҙҙең әйткән мына бул түгәрәк, ул уның олнының зурлыгы менән тап килергә тиеш инде. Мына бул бутактар киңлегендә калырга тиеш. Бутактар. Тамыр сүнке шул киңлеккә итеп бара. Бу тамырды уларга түгел, тамыр күбрәк тә китергән бу эштә. Ну, мына бул шулай майданды эшкәртсәң, һәйбәт була. Алмага үзенә тоқуклы мәдәләр җыю өчен бул җитәрлек. Рәхәтлән, тына алып. Җитәрлек майдан итеп алабыз. Шул. Сорттан яна әйтәм Мына буны әйтәләм, булар алмагастан. Бул Уральский наливной дигән сорт бит инде. Буның емештәре бик эре булмай, шулай да бик хутлы һәм бик озак утыра. Хуктарга бирешмәй. Дөгендә төп ултыра, ул нинди төбе, нимәнән ибарәт? Бұл урында bir 10-15 yıl элек утыртылган алма. Ул яшәп дигәндә инде үзенең гомерен алма биреп, оннан ул курыны. Курыгас, мин моны кисеп аттым бит инде. Эргәһеннән килеп чыкты, менә яңа бер хабак. Хабактар бер генә түгел, күп хабактар килеп чыкты. Шуның бер көчлеһен генә калдыраһың да, шул хабактан тагына яңа алма бар. Бunda инде яңа алмагасты бетон микрон алып кайтып утырткас, 3-4 ел алма бирмәй. Бул икенче елна алма бирделәр куйды. Бу алмаш булдылар инде. Алманың алмасы. Алмаштырды. Хырганактары калай зур икән. Мин күп бакса йөреп бундай күргән юк инде. Эре шулай эре безнең хырганактар. Тик бу хырганак түгел, бу слива. Быелна слива шул тикем уңды. Бундай уңыш булган юк. Быел беренче тапкырында зур мул уңыш бирделәр. Нисә яшьлек бу сивалар? Бу сливаларга 5-6 ел бар инде утыртканга 5-6 ел киселәр уже. Мин хатага тимәк, моны курык килгән елда яратам икән сива. Шулайдыр тимәк, чөнки уның туган еле битендә йылы як. Күрәң табигать үзгәрәме инде, менә быел коры ел булуы, күрәң уларга бик файдалы булды. Ислап та август булды, әллә нисәне тиһәлдә иң ихтәр булган икән елы. Шуңа да сивалар быел нык уңыш бирде. Акчама баягы тигезме инде? Баягы шулык тиде, кадабыз да шуңан башлайбыз. Тагы бер не бар, нискәлеге, ул төбенән бик күп үсентеләр җибәрә. Шул үсентеләрне һәр вакыт алып торырга кирәк. Әгәр алмаһаң, ул емеш бирмәй. Күсе тарала инде. Тарала. Теге әйткән ашлама ничек әзерләйгез? Ана онда бер ашламаны әйткәнегез бит. Кәбестәгә һибә торган. Кәбестәгә һибә торган. Ана мискәлә нимә онда? Бул инде мал тидәге, Мал тидәге. мал тидәге ул тирес түгел. Шул мал тидәген һау менән унга бер нисбәтендә бутайбыз да. Тибеп чыгар инде бер бурыстар дыла ашлайбыз. Помидордар дыла ашлайбыз. Кәбестәгә шул ашлама кулландык бит инде. Машевина, алыштырусы бер ашлама. Аллах тибәгәсем далмаган бит икән. Бигрәк хуш ителме. Руситле. Бу йылтыныкымы, әллә һәр малныкымы? Бул башмактарды куйгайны. Уларның карыннан сыккан калдыктар инде. Шуларда үлән инде. Ташламаны кые, улар менә халыгы әсе булар әдер булды. Хәзер хау кушабыз да ашлама итеп һибәбез кулланабыз. Һәйбәт бит буна, әрәм булмай. Бүтән файда итә. Әйдәгез үдегезнең сәскәләр батшалыгыгызды күрһәтегез әле. Ой, монда бу сәйсә торган урынмы? Юк, был ял итә торган урын. Яй көне ендәр, янсәрдәрем кайта, шунда китап укыйдар. Улар сәскәләргә һау һибәләр, уларны бәләкәйдән эшләп өйрәнһендәр дип, мин уларга һәр вакытта эш кушып кына торам инде. Әйбәт. Бунда нәмәкә яп-яшел генә булып үсеп утыра ул?
Был горчица. Ярсисинде. Мына онда Элек неме үсте мында? помидор үсте. Иртә өлгөргән помидор. Әйе. Шул тикле тиз үсте. Әйе. Өлгөрде. Бушаны. Урыны бушагас, ашлама өчен Әйе. шул горчица сәсәбе инде. Бұл инде ишеккә тылсымлы шундый матур арка яшел арка сәргән. Булмы бында мал, харай ул харай. Бында мал. Бер якта сәскәләр, икенче якта. Әйе. Кара. Виноградтар шул тикле унык уңды быел. Ит китмәле. Эре булды хатта. Күрәһегез бит инде Бunda моны. mal harayı diп уйламассың. Шулай. Кеткәс. Әйе. Ниндәй? Изабелла был. Изабелла. Бигрәк. Яшелдәре лә бар. Ә бunda теплицалар. Бында теплица ие. Әйдә кирип карайык әле. Оо, бұл бит өй тумак. Ие. Үде йылы уңайлы, елдә юк. Бұлар бит голап утыртылган помидорлар мәлдә. Был икенче тапкыр. Беренче тапкыр бирде, уңышты. Әйе. Бұл ягында кыяр булды. Кыяр сәстегенде. Кыярды уже апрельдә үк без ашанак. Ә монда нимә кесәстегез әле берәй мәсә. Әле булында мин петрушка сәстем. Менә тиздән петрушка үсәсәк. Гаҗәп итеп торам бұл. Немәкәй ул бұл теплицалар ниндәй корылма ул. Бында сепидәр үстерәм. Яздан ук, апрель айында ук сепидәр үсә монда. Йылы, әйе, 2 в 1 була инде. Менә бит заманаһы инде. Бер Әйе, шулай ялда күп. әрәм итмәлеге. Шулай. Әтигендә инде шул себешләрнең мамыктары инде. Каз мамыгы, Каз мамыгы. үрәк мамыктары, кибә. Чөнки көз көне бында мин каз йолкам. Өйдә йолканым юк бер вакытта, каздыр, үрдәктер. Тавыкты ошонда йолкам, бына казан, шунда тыгып ебәрәһең, ягып ебәрәһең, һыу кайнай. Әйе, шуннан соң эшеңде шунда ташлайм да өйгә кирип китәм инде. Кемнең теплицала каз йолкканы бар? Менә батырлар шулай эшләй. Шулай. Бәлки шулай торһыгыз. Был мейесте Мидхәт агай сыгардымы? Юк, үзем сыгардым. Кит әле. Әйе, үзем сыгарам да алам. Сөс икмәктә пешерәм шунда. Кит әле. Әйе. Әйдәгез әле розалар аллеяһынан тагы да танышыгыз. Әйе, матур. Бына бында минең әсәемдең яраткан гөлен үстерәм. Борынгы гөл. Борынгы гөл. Уны әсәем тәҙрә төбендә үстерә торгайны. Элек өйдә Әйе. Тәҙрә төбендә. Бында безнең мунса, был аш пешерә торган урын. Мейесенә бар хат. Әйе, айрым. Мейесте үдем сыгардым, икмәк мейесе. Бына аласык инде. Әйе. Бында гараж китә. Әйе. Монда ла виноградтар үсә. Әйе, виноградтар. Кесәй. Монда сәйсә торган урынны. Сәйсә торган, яйкне сәйсә бит инде шунда. Ох ти, монда утырып кына виноград ашап ти утырып. Әйе, сәйсә виноград ашап ултырып була. Алла, монда утырһаң да. Әйе, бөтен нәмәне лә үстереп була. Ысынлап та. Аңа уңганлык кәрәк шул. Бына һеҙҙең тапшырыуҙы ҡарап мин һоҡланам. Ҡайһылай матур итеп үстергән кешеләр бар. Оҫталар бар. Оҫталар бар. Эйе, иҫ китмәле. Бик рәхмәт. Башка баҡсасларда Багаевтарҙың матур тәжрибәһен бәлки үҙҙәренә лә алырҙар. Алһындар инде, эйе. Бына бит уңған бақсасылардың батшалар ие йөрөтөргән урынла кукуруз аллеяһы менән бизәлгән. Кукуруз аллеяһы менән. Әлисә ханым, был ниндәй плантация ул? Оҙон. Был сөгөлдөр. Ниндәй Баҫыуы был, сөгөлдөр баҫыуы. Бында мал сөгөлдөрө яртыһы, яртыһы шәкәр сөгөлдөрө. Эйе, шуның менән без көт көне һимертәбеҙ. Эйе, ҡош-ҡоттарға ашатабыҙ. Улар һимеҙ була, тәмле була сөгөлдөр ашаған малдың ите. Бына бит күп баҡсасылар үҙҙәренең баҡсаларында ошондай шәкәр сөгөлдөрөндә, мал сөгөлдөрөндә үҫтермәй. Ә бына Багаевтарҙың өлгөһөнә эйәрһәгеҙ. Баҡсағыҙ бай, итегеҙ тәмле булыр. Шулай булһын. Амин. Шашлык болса шәп белгестер, фазендар ошында яшәйме? Әйе, ошонда тип өйрәтеп бирәләр бит. Урамдары ниндәй бит әле? Садовая, етсе. Саурамы. Улар шашлык кына яратмай. Улар матурлык яраталар. Эй, мактаһың, айда инеп карап китәйек әле. Уңа хужаларҙың йәшәгән мына папкаларынан күренеп тора, әйдә ҡарайбыҙ. Эй, мактаһың, айда ҡарайга инеп. Башлап торалар.
Саумсыз. Сәмсез. Гайбәт иткәнсез, гайбәт әйдәгез турдан узыгыз. Эх, мында сәскәләр бар, ниндәйләре юк. Бик тәмле төтесегелә. Мында усаклар тора. Мында усак ягып тора. Менә бит, уңга кешеләрнең. Менә ошондай матур мейес, ошондай матур мейес күрһәм минең күзем була. Мейес сыгарысы хатында без Федоровка районында күргәйнек инде Хәлисә Багаеваны. Ул бит бундай хамагандыр инде. Юк, минең иптәшем оста куллы, иптәшем эшләде. Иптәшегезнең исеме кем? Ринат. Ринат, бора егете Ринат. Шу борайлар әйтем дә инде. Борайлар, балташтар шулай мейес буенча оста шул. Ансы коптильня. Коптильня моны. Шунда тавык коптить итәбез. Тавык. Булганда балык элеп куя. Балык элеп куя. Әйе. Анда шашлык. Анда шашлык. Шашлык. Бәйрәм сайын җәйкене балаларын туган көндә шунда. Bundan nima gele endi? Aha, buni bunun выдержка evet. Ансы вытяжка. Bunda nima? Монсы самауыр урыны. Самауыр. Шей шунда кайната иптәшем. Бик матур булган. Иптәшем. Мин гамакта ятырга яратам. Балташта хатта тәгәрәп тәшкәнем инде. Һеҙҙең дә гамагыҙ бар шикелле күрәтегеҙ әле. Гай, әйдәгез үтәйек. Әллә һин монда тәгәрәп төшү алаңмы? Яғ инде был жолы ятмайды. Мин яратам гама. Эй, был тишек икән мин ятмайым анда. Монда Хузабика төшүп киткән инде. Һиңәктән бер тапкыр төшкәндәр инде. Был гнойкна таныш. Әйе, ул беҙҙең фотоконкурста ебәргән фотола бар ине бит. Был монда караулап тора инде, һинең матурлыкты. Әйе. Был һеҙҙең ял итеү майданы булай. Шулай дисәң дә, монда кругом ял итү җирләре инде. Гелеш кенә түгел, ялда итәбез. Тырышак да ялталар. Әйе. Җәйкене скамейкаларда утырадыр, ял алып куйдык инде, яңгыр яугач. Был алмағасқа әлдә больше килдердек. Нәмәкәгә кәрәк ул? Корттардан һаҡлаймы? Әллә инде кыш көне тик утырганда дип бәйләдем дә, пәлтә үзенчә килеп чыкты инде агачларга. Матурлык өчен. Өшөмәһен дип тә Üşüməsin дип тәдер инде суык кышларны. Ya bu faydalı ol. Na, əgər də şu aq buha matır buna buha. Qoyaqdan da haqla bit o. кешенең Әйе. Иң беренче емештән бигрәк ошыга төшәлә, кешенең күзе теймәй агасына. Бunda төдеш материалдар бар икән. Тимәк, һеҙҙең бunda эш артыгында дауам итә инде. Эш бар әле кышка хәтле менә иптәшем эштән кайткач монда дорожка ясасы бар. Юлды матыр. Әйе, брусчаткадан 5 ябасы бар әйе. Баягы виноградты барып карап киткән килә бит мин. Виноград яратам. Әйдәгез, әйдә. Барган бер җирдә виноград ташап ник йөрисең инде? Şu 1-2 kilogram aşamaya gitmeyim. Әйдәгез. Монда беседка безнең. Беседка Bu biset kötü, bu mastis kötü. мастерской типы дип әйтергә итәм. Әйе, иптәшем ашап, улларым да бик уңган минең. Bunu bana biliyordan tey. Üç yügerli, onlardan biri hoşuma. Шушы Kim икенче. isim bu? Ruşan. Икенче улым шушы була инде, әйе, 3 ел үстерәбез иптәшем белән. Bana bu ultrastarla ödeye hayma. Үзе ясай менә, икенче улым бигрәк оста. Üstel bilen. Әйе, оста куллы менә. Şunday matır üstelder. Evet ultrastar baksasın bik gerek ne bit ol. Аронда шашлык пешергәндән соң ушында утырып ашарсың. Ey, samavurdan koy. Әйе, şey içirgә. Vinograt, vinograt. Виноград. Эх, виноградлары, бигрәк тәмлеләрен дә йөртә. Ох ти, татар мунчасы. Әйе. Устыкына нимә менән аерыла икән? Әллә инде. Ol ayrılığı ninde bilmeyim. Bana eğer de en matır musatyan konkurs ilan tapşırda. Минең дә әле тәкъдимем бар әле сезгә. Менә төзелеш эшләре, бакча эшләре биткәч килерсез әле Алла бирсә. Күрегә. Ana bit sakralar. Sakralarga bar gerek. Эй, виноградтың бер якларын карап. Vinogratlar. О, монда бит бигрәк тәргәш. Ой, был җир шарын кем эшләне шундай матур дип әйләнәм әллә. Иптәшем эшләде инде, юк әйләнә торган эшләмәде. Бигрәк оста кул икән. Әйе, менә петуниялар утырттым җәйкене, бишер чәчкәе. Әйе, төшеп торды. Әле кисеп, менә яңадан курпылап чыктылар. Vinogratın sortu ninde? Сортын Изабелла дибез инде. Nese yıl otura? Бер 5-6 ел бирә инде җимешне. Bulmuş var olmuşu. Ел сайын уңышы матур була. Әйе. Kışkılık kanısık onu әзерләйгез. Нисек хакларга? Ботакларын төшерә дә иптәшем. Өстенә картон и клеенка кебек әйбер, чтоб яңгыр үтмәсен ди. Üşümәй алар. Яңгыр яуып, җибетеп, азап туңдырып нитмәсен. Коры ятырга тиеш. Yazgıны nese uyatağız? Язгысын иртә яздан ачабыз шуны биш. Yanına elip koyalım. Юк, ул үзе эре ботакларын гына эләдә бер 3-4 кенә ботак һәрбер төптән. И алар үзләре китә инде. Мен надан кеше аңлатыр. Мына ошо бутактар быйылгыларын демәк. 5 быелгылар. Аларның күбесен иптәшем күпме кисте.
Ул гына белә. Аныны кисергә кирәк. Әле бу киселмәгән әле еще безнең. Аха, ананда сумка утырам әллә? Урын булмагач дип иптәшем әйтә, сумкага да шишкә тыгасың ди. Эй, кара әле, монда арба бар. Арбасын иптәшем эшләгән ие. Сезгә рәхәт, бөтәндә иптәшегез иптәшегез. Мин командир. Командир? Шулай дип бит, син командир ди. Мин проектировщик. Командир. Архитектор, ландшафтный дизайнер. Синең баксага коштар да Эй, Монда да бар, ананда да бар. Ай, мен себебе. Мамалары тегенде. Карайга әле. Мен монда калайым да коям, монда виноград күбрәк. Монда турналар да бар, үйрәктәр дә бар, бакалла бар. Менә бу күлне элек су йымында. Оногыбыз бәләкәй, 2 яшь ярым гына әле Кәриме безгә. Шуңа суны бетердек тә, шишкәләр генә утырттым хәзер. Хатта бал кортлары да бар. Буларны үзегез бәйләндегезме? Үзем инде ана шул кыш көне эш булмаганда бәйләм белән утырабыз. Менә тоже иптәшем эшләде. Инде янып тора инде бит. Төнне яна, иптәшем бит электрик, янырга тиеш. Бөтәндә иптәш эшләй икән. Быел төзеде иптәшем бу террасаны. Әле эше бетмәгән әле. Бигрәк матур. Шуңа ямгыр вакытында самавыр менән сәйсеп утыра. Менә шунда тагын утыргычларына чыгабыз да. Бу кадәр мин китә ул. Бу баскыч кухня ягыннан теге яктан ташырга ризыкларны чәешкәндә ерак. Шуңа иптәшемнән моннан ишек ачтырдым. Әйбәт. Иптәшле әйбәтме, әллә баскыч әйбәтме? Мына бит, монда матур гына итеп кумлык ясалгандар. Баллар майдансыгы. Оногыбыз менә шунда җәйкене уйнады инде. 2 яшь ярым Кәриме безгә. Бәхетле баласак Кәримдең. Шәһәр кебетте. Матурлык әйбәт әлбәттә, ләкин тамакла түзергә кирәк бит әле. Монда тамак туйдырып торган, монда. Менә. Менә монсы минем теплицам инде. Помидор гына утырттым бурыч белән. Ни өчен монда помидор гына үсә? Томат белән кыяр бергә үсәлмәйләр, чаташалмыйлар. Несовместимый булар үчә. Чир барлыкка килә. Беренең сире ике. Фитофтор дибез бит. Помидор фитофтор белән чирлей, кыярга мучнистый роса төшә. Саргая да бетә. Шуның өчен желательно 2 бәләкәй теплица иметь. Или же отдельно вообще кыярны читкә утыртырга. Этмә бесәймәк инде. Менә бит. Әмма бит монда бер ус күренә. Бурыч ярай. Томат белән бурыч ярай. Менә тагыла бер сер бирдек. Алга килеп. Фәннүр тагыла бер 50 генә тавыш яһаң, абсолют диңүсе булаһың бит. Әйдә инде. Ольга, афарин. Бер алга сыгарма. 1, 2, 3, 4, 5, 14 бидерә еләк дигән Марат дигән баксасыбыз. Син дә йөргән булаһың, баксасы булып еләк үстереп. Кайда һиңә уңай итергә? Гөлнур, киргәде. Алга. Киргәде рулет. Бар бер Фәннүр җиңә. Ольга. Юк Фәннүр. Гөлнур, Ольга. Юк Фәннүр. Ольга, Гөлнур җиңә. Ольга. Фәннүр тием бит. Тукта, нишләп без бәхәсләшеп утырабыз әле? Әйдә, кагы артындагы таштың ап караек. Әйдә, болай дип нервы бетереп утыргансың. Көсөргәнешле ярыш һөҙөмтәһендә иң матур баҡса номинацияһында һикһәнес тауыш йыйып, Көйөргәҙе районы Ялсыҡай ауылынан Гөлнур Әхмәт ҡыҙы Хөсәйенова еңеү яуланы. Икенсе урында 62 тауыш менән Гөлсинә Мәҡсүт ҡыҙы Фәйзуллина, ул Ҡырмыҫҡалы районы Һәүәләй ауылынан. Өсөнсө урында Лира Әғүзәр ҡыҙы Камалеева, уның өсөн 51 кеше тауыш биргән. Иң һөйкөмлө ҡарасҡы номинацияһына берҙән-бер фото килде. Шулай итеп, абсолют еңеүсе Ғафури районы Ҡормантау ауылынан Фәнүр Нурғалиев. Уға 120 кеше тауыш биргән. Алдыңғы тәжрибә номинацияһында быйылғы миҙгелдә 300 күнәк еләк үҫтергән Марат Фаил улы Назаров еңеү яуланы. Бурай районы Вострецово ауылында йәшәгән баҡсасының алдыңғы тәжрибәһе менән алдағы тапшырыуҙа таныштырырбыҙ. Икенсе урында Благовар шарттарында Себер һәм Көньяҡ ағастары үҫтергән Рәшидә Йосоп ҡыҙы Харченко. Уға 31 кеше тауыш юллаған. Өсөнсө урында Белорет районы Үткәл ауылынан Фәрзәнә Хайбуллина. Кишерҙән мул уңыш алған баҡсасы өсөн 25 кеше тауыш биргән.
Бай бакса фотоконкурсында иң күп 163 тавыш йыйган Ольга Владимировна Хузинаны ла ихлас котлайбыз. Ул ебәргән фото бәйге шартларына тулыһынса тап килмәү сәбәпле махсус иң яшь баксасы номинациясына лайык булды. Конкурс бүләкләре һеҙҙе көтә. Конкурс бітті. Бақса мергене тамамланды деп, бигерек бушанып битмәгән дуслар тергән дей барып. Айдан бөттің ти. 40 бахат 40 іш ярылып ята бит әле бақсабызда. Конкурстың да яңы башланырга тора. Кемдин бигара бедолра, кемдин балы тәрәнрәк тән конкурсмы. Уныһын уйлашырбыз. Әмма киләһе тапшыруда старт биреләсәк. Шәп, яратам мин бәйгеләрдә. Сәмле кешем бит үдем. Мустайга әйтмәсәй, алһамин шул сак бәйгеләрдә йөрәге ярылып үлгән ат һымак. Шу урынһыҙ шаярдар менән яраһың инде йөрәкте. Ярылмагас, ярһымагас йөрәк нимәгә кәрәк? Ярай, иң мөһиме һаулык булһын. Шул, һаулык булһа, баксабыз да бай булыр.